Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Бәтки мәктәбе һәм безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыру. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Тукай муниципаль районына эш сәфәре белән килде. Кирәкле урында һәм кирәкле вакытта шаулы кардиолога самолеттан пассажирның гомерен саклап калган. Көзге авыл хуҗалыгы ярминкәләре 3 майданчыкта оештырыла. Фермер хуҗалыклары продукциясын арзан бәядән кайда һәм кайчан алырга була. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 47 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәүлектә коронавирусын тагын 10 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 7 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 25811 очрагы билгеле. Аларның 22559 терелгән, 81 узган тәүлектә. Сәламәтлек темасын дәвам итеп, шауларның медицина мәсьәләләре буенча консультация алырга мөмкинлекләре булачак. 14 сентябрьдә көндезге 2-дән 4-кә кадәр Татарстан Республикасында кеше хукуклары буенча вәкил Сәрия Сабурская һәм Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы вәкиле гражданнарны бергәләп кабул итәчәкләр. Ул Казан шәһәре Карл Маркс урамы 61 йорт адресы буенча узачак. Сәламәтлек саклау өлкәсендә үз сорауларын бирергә теләүче шауларга 843 236 41-80 телефоны буенча алдан язылырга кирәк. Татарстан президенты эш визиты белән Тукай районының Бәтке авылында булды. Рөстәм Миңнеханов безнең ишек алды программасын гамәлгә ашыруны бәяләде һәм торак пункттагы бердән-бер мәктәпне карады. Тулырак алдагы материалда. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның Тукай районына визиты Бәтке авылының бір ишек алдын караудан башланды. Бердә безнең ишек алды республика программасы кысаларында тулы куәтенә төзекләндерү эшләре бара. Бәтке авылында заманча балалар һәм спорт майданчыклары, эскәмияләр, урыналар урнаштырылган, юллар төзекләндерелгән. Вот так двор выглядел примерно. И еще 7 дворов в этом поселении выглядели примерно так же. Вот. 11 ребят там или 10? 10. 10. Ведь как Да. 7. В прошлом 11 было. Это закончили в этом году. Это двор такой, центр поселения получился. Сюда стекается много народу по вечерам, вот дети играют. Ишек алдын карап чыкканнан соң делегация Бәтке авылындагы бердән-бер мәктәпкә юнәлде. Белем бирү йортында 500-гә якын бала укый. Быел мәктәп капиталь төзекләндерелгән, фасад, уку сыйныфлары, ашхана яңартылган. Шулай ук тирә-юнь төзекләндерелгән, ремонт 88 миллион сумга төшкән. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә социаль әһәмиятле объектларны төзекләндерүне дәвам итәргә кирәк. Вот инфраструктурные бюджетные кредиты будут, надо будет, если проекты есть, надо записать, посмотреть по Тукаевскому району, что можно сделать. И по строительству социальных объектов тоже там есть программа, мы пытаемся в нее попасть. Тукай районында безнең ишек алды республика программасына килгәндә тагын 79 күп фатирлы йорт территориясын яңарту планлаштырыла. 2020 елда бирдә 11 ишек алды төзекләндерелгән. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Ленар Султанов, яңалыклар. Кирәкле вакытта, кирәкле урында Шалу табибы Казан-Анталия самолетында пассажирның гомерен саклап калган. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең 3-нче кардиология бүлеге мөдире Энҗи Мытыйгуллина Татарстанның сәламәтлек саклау министрыннан рәхмәт хаты алды. Коткару очрагы турында тулырак Лилия Гатина материалында. Энҗи Мытыйгуллина медицина өлкәсендә инде 14 ел эшли. Ул көнне табибның гаиләсе белән Төркиягә ял итәргә чыгу була. Самолет инде 1 сәгать чамасы күктә була. Шул чакта пассажирларның берсенең хәле начараю турында хәбәр ителә. Хатын аның югалта һәм аның сулышы алуы да сизелми. Ярдәмгә Энҗи Мытыйгуллина килә. В первую очередь, естественно, расспрашиваем соседей, не родственники ли, болеет ли она чем-либо, бывали ли такие ситуации. К сожалению, оказалось так, что она одна совершает путешествие, отдыхать поехала. Ну и начались мероприятия неотложной помощи, то есть пациентку мы транспортировали на пол, придали ей горизонтальное положение, то есть стюардесса помогала, принесла медицинскую аптечку, то есть тонометр. Ашыгыч ярдәмне дөрес күрсәтү аркасында пассажир аңына килә. Һава судносы командиры самолетны кире бору турында карар кабул итә. Казан аэропортында исә зыян күрүчене медиклар көтеп тора. Кеше гомерен коткарганы өчен Энҗи Мытыйгуллина Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы исеменнән рәхмәт хаты алды. Тик табиб үзе бу гамәлен геройлык дип санамый, чөнки аның өчен бу гадәти эш. Әмма аның әле 10 метр биеклектә ярдәм күрсәткәне булмаган. И неотложная помощь, в принципе, для нас это, не что-то такое
внеурочное, не что-то такое экстренное. То есть мы этим занимаемся ежедневно, у нас на этажах бывают экстренные ситуации, мы в приемном покое работаем, то есть мы с этим работаем, и для нас эта ситуация отнюдь не впервые. Энче Мотыголинның рәхмәтле пациентлары да бик күп. Венера Ахмәтшина шуларның берсе. Ул ашыгыч медицина ярдәме хезмәткәренең кардиология бүлегендә беренче тапкыр гына дәваланмый һәм ул анда шундый табибларның ярдәм итүенә бик шат. В БСМП не первый раз. Я уже здесь, можно сказать, прописана. Врачи замечательные. Надеюсь, видеть вас только в лучшем, вас видеть в здравии. Чтобы вы дальше могли также помогать. Спасибо вам большое. Беренче медицина ярдәмен һәркем күрсәтә белергә тиеш Энче Мотыголина, чөнки медиклар һәр вакытта да янәшә була алмый. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Татарча диктанты ел сайын уздырыла һәм теләге булган һәр кеше катнаша ала торган бушлай белем тикшерү акциясы. Биредә яше, җенесе, белеме, дине, һөнәре, гаилә хәле һәм кызыксынулары нинди булуга карамастан теләгән һәр кем катнаша ала. Быел акция 6-нчы тапкыр уза. Чаллы шәһәрендә татарча диктант 10 сентябрьдә узачак. Быел беренче тапкыр диктантны diktant.tatar сайтына кереп клавиатура ярдәмендә онлайн язу мөмкин булачак. Татарча диктант белем бирү акциясе шәһәрнең һәр почмагында диярлек оештырылачак. Ул 77-нче мәктәптә, 128-нче балалар бакчасында, 2 югары уку йортында, КФУ һәм педагогика көллиятендә. Шулай ук Эврика шәһәр мәдәният үзәге, Шишмә халыклар дуслыгы йорты, үзәкләштерелгән китапханәләр системасы, энергетик һәм КАМАЗ мәдәният сарайларында, Кызылтау мәдәният үзәге, Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театрында оештырылачак. Быел Татарстанда һәм чит илләрдә акциядә катнашучылар күренекле татар язучысы, фольклорчы Гомәр Башировның әсәреннән алынган өзекләрне язачак. Россия төбәкләрендә яшәүчеләр татар шагыйре һәм язучысы Ибраһим Салаховның әсәреннән өзекне язачак. Диктант нәтиҗәләре diktant.tatar рәсми сайтында акциyaдан соң 30 көннән дә соңга калмыйча урнаштырыла. Уңыш 2021 көзгә авыл хуҗалыгы ярминкәләре сезоны бу атнада 11 сентябрьдән ачыла. Һәр шимбә көне 8-дән 3-кә кадәр шәһәрдәшләр 3 мәйданчыкта фермер хуҗалыклары продукциясын арзан бәяләрдән сатып алачаклар. Сәүдә Тукай яр буенда, строитель стадионы каршында, ипподром һәм Южный агросәнәгать паркы территориясендә оештырылачак. Шәһәр халкына ит, казылык, сөт, сыр, май, йомырка, яшелчә, бал, шикәр, он, ярмалар һәм Менделеевск, Актаныш, Әгерҗе, Минзәлә, Сарман, Мөслим, Тукай районнары авыл хуҗалыгы товарлары җитештерүчеләренең башка продуктларын тәкъдим ителәчәк. Ярминкәләре 25 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Чаллыда нибары 6 көн Чехия, Польша, Төркия һәм Россия җитештерүчеләреннән баш киемнәре күргәзмә ярминкәсе эшләячәк. Кулдан эшләнгән уникаль модельләр, фетр, трикотаж һәм киез йоннан баш киемнәренең зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Баш киемнәр күргәзмәсе Экспо-Каму күргәзмәләр үзәгендә урнашкан. Зур ассортимент һәм фабрикадагы югары сыйфат Чехия, Польша, Төркия һәм Россия җитештерүчеләренең баш киемнәре күргәзмәсенең үзенчәлеге булып тора. Эшләпә, беретлар экономнан премиум класска кадәр мутон, чәшке, андатра һәм төлке тиресеннән баш киемнәре. Классические модели – это всевозможные шапочки, береты для женщин. Также у нас есть шляпки ручной работы, сшитые стеклярусом, отделаны красивой тесьмой. Очень нарядные и эксклюзивные модели. Коллекция хәтта иң тәҗрибәле сатып алучыны да шаккатырачак. Бүген килдек выставкага одноклассница белән, чтобы аңа подобрать итәргә береткамы, шапкамы нәрсә була, и как раз 3 вещи подобрать иттек. Шапочка мне очень даже понравилась. Ну красота, ну вот нравится мне эта шапочка. Возьму ее, наверное. Баш киемнәрен 12 сентябрьгә кадәр сатып алырга мөмкин. Ярминкә күргәзмә көн саен Экспо-Кама күргәзмәләр үзәгендә эшли. Без искәртеп узабыз. Республикада COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.
6 по 11 сентября долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. ТЦ «Грин», первый этаж. Выставка головных уборов из меха, фетра, валеной шерсти. Модели европейского качества на любой вкус по доступным ценам. Набережные Челны. Выставочный центр «Экспокама» с 7 по 12 сентября.